Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Истәлекле чара. Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка клиентында чыгарылыш кичәсе узды. 4 ел укыганда монда күп концертлар булды, концертларда уйнадык, шунда күп танышлар, дусларым килде, дуслар белән таныштым. 4 ел рәхәт үтте. Дөньяга матурлык таратучы, муенса төймәләреннән сумкалар үрүче кул остасы Вәлия Зиянгирова иҗат эшләре белән таныштыра. Ул һәрберсенең менә безнең шушы мәдәнияттә инде үзебезнең дусларыбызның туган көннәренә барсына да бүләк итә. 38 югары дәрәҗәдәге медаль. Рөстәм Миңнеханов Татарстан Республикасы спортчыларын һәм тренерларын уңышлы чыгышлары белән котлады. Дуслар, шән күңелдән барыгызны да бүгенге матур бәйрәмебез Сабантуй бәйрәме белән котлыйм. Исәнлек, саулык барыгызга да. 23 июньдә 23 саат 15 минут тирәсендә Әлмәт шәһәренең Ленин урамындагы 50-нче йорт каршында 1998 елгы Renault Fluence автомобиль йөртүчесе, 1994 елгы Honda мотоцикл йөртүчесе белән бәрелешә. Беренчел мәгълүматлар буенча автомобиль йөртүчесе юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузып, Гагарин урамы юнәлешендә Ленин урамы буенча хәрәкәт итеп, Муса Җәлил урамына сул якка борылганда, светофорның яшел сигналында каршы юнәлештән килүче мотоциклчыга өстенлек бирмәгән. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә мотоциклчы Әлмәт районара күп профильле хастаханәсе кабул итү бүлегенә китерелә. Транспорт чараларының куркынычсызлыгы турында техник регламент таләпләренә туры килмәгән караңгы пыялалар юл куркынычсызлыгына тискәре йогынты ясый. Машина йөртүче өчен юл күренеше начарлана. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларны транспорт чараларын куркынычсызлык турындагы техник регламентка туры китергә чакыра. Шуңа да Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча дәүләт автоинспекциясе бүлеге караңгыланган алгы пыялалы транспорт чаралары белән идарә итүгә бәйле административ хокук бузуларны профилактикалау буенча көн сайын чаралар үткәрә. Шулай агымдагы елда 1208 шундый шофер административ җаваплылыкка тартылган. Закон таләпләре буенча тәгәрмәчле транспорт чараларының куркынычсызлыгы турындагы техник регламент таләпләренә туры килмәгән. Шул исәптән ачык төсле пленкалар белән капланган пыялалар урнаштырылган транспорт чарасы белән идарә итү өчен 500 сум күләмендә административ штраф салыну каралган. Следует наложение административных штрафов в размере 500 рублей. Полиция хезмәткәре гражданнардан законсыз гамәлне туктатуны таләп итәргә хокуклы. Шофер урынында тонировкалау пленкасын салдырырга тиеш. Әгәр ул юл патруль хезмәте инспекторының законлы таләпләрен үтәүдән баш тартса, хокук бузучыга карата административ протокол төзелә. Шуннан соң ул 15 тәүлеккә кадәр кулга алу рәвешендә административ җәзага тарту өчен суд участогына китерелә. Республика халкы мошенникларның хәйләләренә эләгүен дәвам итә. Шулай аферистларга ышанып 23 яшьлек шәһәрдәшебез 4 миллион сумга якын акчасын югалткан. Яшь кеше беренче эш итеп барлык акчаларын күчерә. Аннары танышларыннан бурычка ала башлый. Һәм хәтта 2 банктан берничә кредит рәсмиләштерә. Барысы да өстәмә акча эшләү турында тәкъдимнән башлана. Аны ул интернет челтәрендәге яңалыклар тасмасын караганда күреп ала. Кулланучының кызыксынуын аңлап алып, аферистлар аның белән интернет челтәрендәге ботка сылтама белән уртаклашалар. Ә гариза бирүче үз чиратында стартка баса һәм үзенең шәхси мәгълүматларын кертә. Инвестиция компаниясе вәкиле аңа икенче көнне үк шалтыратып, табышының асылы турында сөйли. Һәр яклап ярдәм вәгъдә итә. Нәтиҗәдә егет билгесез юнәлештә 3 миллион 707 476 сум күчерә. Көннәрдән бер көнне зыян күрүче $1000 акчасын кире алып карарга уйлый. Әмма финанс хезмәткәрләре бу гамәлгә кискен каршы чыгалар, банк каршында әҗәтләре булмаган берәр кредит картасы табып бирүне таләп итәләр. Аягына түгел тотылган акчадан да күбрәк кредит алып, аларга күчерүне сорый башлыйлар. Шул вакыт бу егет үзенең алданганын аңлап ала һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгатылды, тикшерү бара.
Җинаят кылының иң киң таралган ысулы ялган банк яки хукук саклау органнары хезмәткәрләренә шалтырату. Икенче урында интернет челтәрендә төрле товарлар сату һәм сатып алу. Туганнары булып күренгән мошенникларга акча күчерүчеләр дә шактый. Әлмәтнең Ризатдин Фәхретдин исемендәге Үзәк мәчетендә җомга вәгазьләре вакытында аферистлар корбаннары булмас өчен ничек эш итәргә кирәклеген искә төшерделәр. Әлмәт имам мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Сингатуллин билгесез кешеләр белән телефон аша аралашу тәҗрибәсе белән уртаклашты. Бүгенге көндә без сотрудник банк булабыз, яисә фәлән, яисә фәсмәтән диеп телефоннан шалтыратып, бер карасаң сихр шикелле кешеләрнең башларын әйләндереп, күзләрен сихрлатып, күңелләрен томалап, шулай итеп акчаларын алу шартлары җәмәгать бүгенге көндә көннән-көн күбәеп бара. Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка коллективында чыгарылыш кичә сузды. Бөтен республикада һәм аннан читтә билгеле булган уку йортына нигез салынуга 60 ел тулган бу уку елында сәнгать өлкәсе 36 белгеч белән тулыланды. Алтмыш еллык тарихында 2000-гә якын уникаль белгеч. Әлмәт музыка коллективын тәмамлаучы егет-кызларны бүген Әлмәт районы һәм Татарстан Республикасының күп санлы мәдәният учреждениеләрендә очратырга була. Араларында җитәкчеләр, педагоглар, мәдәният хезмәткәрләре, музыкантлар, җырчылар. Шул исәптән Россиянең һәм дөньяның әйдәп баручы сәхнәләрендә тамашачы танылуына ирешкән күренекле композитор һәм артистлар да. Вы уже профессионалы, у вас есть своя работа. Сез хәзер белгечләр булдыгыз. Сезне бүген үзләрендә 80% мәдәният учреждениеләре көтеп тора. Сезне көтүче оешмалар 100% булсын өчен алга таба да укырга кирәк. Взять вас на работу. Вот ваша специальность, она обязательно это вам покажет. Но для того, чтобы не 80%, а 100% учреждений за вами гонялись, надо дальше учиться. Коллектив сәхнәсеннән үз хезмәттәшләренә уку йорты директоры Гүзәл Пайдуллина әнә шушы сүзләр белән мөрәҗәгать итте. Ул уку алдынгыларына рәхмәт хатлары тапшырды. Котлау сүзе белән чыгыш ясаучылар арасында шулай ук Татнефть грантлары программасы җитәкчесе Эльмира Газизова да бар. Ул да уку елы дәверендә төрле чараларда актив катнашкан студентларны Татнефть хәйрия фондының рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Аксубай егете Айназ Галиевның саксофоны бүген аеруча күңелле яңгырый. Егет бераз моңсу булган аерылышу мизгелләрен әнә шулай күңелле итәргә тырыша. Һөнәри белем алу өчен нәкъ менә Әлмәт музыка коллективын сайлауга бер генә дә үкенмим, ди ул. Музыка минем өчен бик зур урын ала минем яшәвемдә, гомеремдә. Музыканы яратканым өчен килдем инде монда. Нәрсә әйтим тагын. Шидмешан районыннан килеп биредә белгеч дипломын алган Зариф Закиров та Әлмәт музыка коллективын иң көчле уку йорты дип саный. Егет биредә төрле бәйгеләрдә катнашып лауреат булган. Шул ук вакытта яшьлек ансамблендә осталыгын чарларга да өлгергән. 4 ел укыганда монда күп концертлар булды, концертларда уйнадык, шунда күп танышлар, монда дусларым килде, дуслар белән таныштым. 4 ел рәхәт үтте. Уку йортын тәмамлаучылар укытучыларына әти-әниләренә рәхмәт сүзләрен чыгышлары аша җиткерде. Иң зур чыгарылыш узган елдагыча халык уен кораллары бүлегенә туры килде. Әлмәт музыка коллективы Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясе өчен кирәкле булган белгечләрне ел саен күпләп чыгара һәм аларның күпчелек өлеше үз эшен нәкъ менә сәнгать дөньясы белән бәйли. Быел сәнгать дөньясы 36 яңа белгеч белән тулыланды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 12 июньнән 24-нә кадәр башкалабыз Казанда БРИКС илләренең 5-нче уеннары узды. Халыкара спорт чарасы 27 дисциплинада үтте. Анда 82 илдән 4267 делегация әгъзасы катнашты. 387 медаль комплекты Мәскәүнең 1 һәм Казанның 16 спорт объектында уйнатылды. БРИКС уеннарының ябылыш тантанасында Лина Хәсәншин дә булып кайтты.
көрәш һәм билбауларда көрәш буенча ярышлар да узды. БРИКС илләре уеннарының соңгы көннәрендә милләтебез белән тыгыз бәйләнештә булган спорт төрләрендә ярышлар узды. Милли көрәшне үз итүчеләр арасында унысы безнең илнеке. Шул исәптән келәмгә 8 татарстанлы чыкты. БРИКС уеннарының көрәш буенча узган ярышында 10 ватандашыбыз да отып, алтын бүләккә ия булды. Шул ук көнне Казан ипподромында ат чабышлары белән сабан туй башланып китте. Якташларыбыз Геннадий һәм Эдуард Большаковлар 5 кубок иясе булды. Я очень рад, что наши земляки приехали за нас болеть. И это, вдвойне нас заставило ехать на победу, потому что, это составляет. Биредә БРИКС уеннарында иң нәтиҗәле булган ат сөючеләрне бүләкләү тантанасы да узды. Тамашачыларны күрсәтмә чыгышта сөендерде. Кырыкка якын илдән 600-гә якын БРИКС уеннары катнашучысы, шул исәптән спортчылар һәм делегация әгъзалары Татарстанның традицион сабан туй бәйрәмендә кунак булды. Тантаналы чарага шулай ук Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов, Россия Федерациясе президенты киңәшчесе Игорь Левитин, Төркия башкаласы Анкара мэры Мансур Яваш һәм Казан шәһәре мэры Илсур Метшин килде. Алар уеннарда катнашучыларны Казанда ярышлар тәмамлану белән котлады. Шын көңілден барығызды да бүгінгі матур бәйрәміміз Сабантуй бәйрәмі белән котлыйм. Исәнлек саулык барығызға да. Праздник Сабантуй проходит совместно с играми БРИКС, даже завершение игр БРИКС. И, конечно же, такое событие, как проведение спортивных игр стран БРИКС, это огромное доверие руководства Российской Федерации, президента Владимира Путина, правительства России, но и всех служб, которые обеспечивают организацию этого праздника. Это огромное доверие. Давайте поаплодируем руководству страны за то, что в Казани дальше получало вот такие задания. Сабан туй кунаклары театральләштерелгән пролог аша бәйрәм тарихы һәм республика мәдәнияте белән яхшырак таныша алды. Тамашачылар, шулай ук спортчыларның берсе дә Казанда узган уеннарга, милли бәйрәмгә битараф калмады. Очень повезло то, что, как я так понимаю, что президент, наверное, сказал, что совпало закрытие соревнований стран БРИКС и Сабантуй, местный праздник. Очень круто. Все очень так прям скомпоновано, все вместе. Объединяет. Привет из Азербайджана! Из Беларуси. Сабантуй. На самом деле впервые на такого масштабного уровня соревнований, поэтому мы просто восхищены организацией, нам все понравилось, все очень классно. Медаль зачетында БРИКС илләре уеннары җиңүчесе Россия булды. Лина Хәсәншина, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Республикасы спортчыларын һәм тренерларын, БРИКС илләре уеннары җиңүчеләрен Казан Кремлендә хөрмәтләделәр. Рөстәм Миңнеханов аларны ярышларда уңышлы чыгышлары белән котлады. 38 югары дәрәҗәдәге медаль яулаган Татарстан спортчысы арасында Әлмәтле Екатерина Кошкина да тәбрикләүләр кабул итте. Ул игелек эшләүче, Бөгелмәдә яшәүче Вәлия Зянгирова муенса төймәләреннән сумкалар үрүче кул остасы. Ул үзе ясаган букчаларны танышларына бүләк итә. Алар өчен мастер-класслар үткәрә. Иҗат җанлы ханым шул рәвешле тормышны бизәргә, игелек кыларга ярата. Иҗат эшләре белән Айгөл Шәрәфиева сокланып кайтты.
Матурлыкны дөньяга таратучы Вәлия ханымны күршеләре шулай дип атап йөртә. Бу аңлашыла. Аның һәр киеменә аерым сумкасы бар. Урамга чыга башласа, Вәлия ханымны бөгелмәлеләр игътибарсыз калдырмый. Вәлия ханым бик горур. Сумкаларны ул үз кулы белән ясый. Күңелгә якын берсе. Октябрь аеннан бәйли башладым. Дусларыма бүләк итәм в основном. Вәлия Зиянгированың өендә сумкаларының тулы коллекциясе бар. Ак, кызыл, кара, сона бетереп тә булмый. 2 кич эчендә муенса төймәләреннән ясалган матур сумка килеп чыга. Вәлия ханым бу эш белән сәламәтлеген ныгыту максатыннан шөгыльләнә башлый. Сумка төймәләрен җыеп, бармакларын яза. Был там. Значит, сначала берем, если черный, значит, стальную, черную и стальную. Кул эш остасы үз тәҗрибәсе белән танышлары, дуслары белән дә уртаклаша. Бер тапкыр уру техникасын аңлап алсаң, теләсә нинди зурлыктагы сумканы үреп була ди ул. Иң мөһиме, эш күңелгә якын булырга тиеш. Нәтиҗә һәркемне сөендерә. Ул һәрберсенең менә безнең шушы мәдәнияттә инде үзебезнең дусларыбызның туган көннәренә барсына да бүләк итә. Ул аны әле бер тиенендә шутламый, по-моему, бөтенсенә ошый бит инде. Сыкланып тоярлык түгел инде. Вәлия ханым мастер-классларны реабилитация үзәгендә яшәүче өлкән яшьтәге кешеләр өчен дә уздыра. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саулашабыз. Исән-имин булыгыз.